أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى أصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadrli din kardeşlerimiz, milletteşlerimiz, Irak ve yakın aralardan kelgan muhterem konaklar, ketip algan bayramımız kelip de җитте. Qabat munchali jirine türlü yaktan yaktaşlarımız, din kardeşlerimiz, əgümümən konaklar jıyıldı. Соңгы yıllarda tariximizga, din өлкәсендәге күренекле галимнәрнең тормышын өйрәнүгә, төбәктән чыккан шәхесләребезне, алар яшәгән урыннарны барлауга зур игътибар бирелә. Истәлекле кичәләр, фәнни-гамәли конференциялар, искә алулар, укулар оештырыла. Шул исәптән Мунчали авылында да инде быел 5-нче тапкыр Мунчали укулары фәнни-гамәли дини конференция уза. Хәтерләсәгез, аның беренчесе моннан 4 ел элек, 5 ел элек Бейик татар драматургы Туфан ага Миңнуллинның вафатыннан соң, аның туган көндә мемориаль такта ачканда үткәрелгән иде. Анда катнашкан галимнәр, дин әһелләре бу чараны югары бәяләде һәм һәр елны үткәрергә кирәк дигән карарга киленгән иде. Динебезне, милләтебезне һәм мәдәниятне үстерү үрнәкләрен күрсәтү буларак, Мунчали укуларының дәрәҗәсе елдан-ел күтәрелә, масштабы да киңәя бара. Быел ул милли гөреф-гадәтләребезне саклау ниятеннән Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең Ханафи мәзһәбе елы кыйссаларында һәм татар авылларын саклау максатыннан Бөтендөнья татар конгрессы терәкләшлегендә уза. Конференция мәхәлләнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге дигән тема астында үтә. Чарага бик күп кунаклар, мәртәбәле шәхесләр, галимнәр, дин әһелләре җыелган. Рөхсәт итегез, алар белән таныштырып бетәргә. Безнең бүгенге бәйрәмебездә Чүпрәле муниципаль районы башлыгы Шадриков Александр Валерьевич катнаша. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Илдус улы Шарипов. Бөтендөнья татар конгрессы Казан бүлеге җитәкчесе, Татарстан Җумһурияте Дәүләт Советы 4-нче чакырылыш депутаты, Булгар синтез җаваплылыгы чикләнгән җәмгыятьнең генераль директоры Фәрит Фаиз улы Мифтаков. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге мөдире, Апанай мәчете имам хатибы, тарих фәннәре кандидаты Нияз хәзрәт Сабиров. Татарстан язучылар берлеге рәисенең беренче урынбасары Рамис Әймәт. Филология фәннәре докторы профессор авылдашыбыз Нурмөхәммәд Хисамов. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының татар-болгар цивилизациясе бүлеге мөдире, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, тарих фәннәре кандидаты профессор Альберт Форханов. Тарих фәннәре докторы профессор Наил ага Тагиров. Ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе мөдире, бүгенге Мунчали бәйрәмен оештыручы Мунчали укуларының төп оештыручысы Ильяс хәзрәт Зиханшин. Татарстанның халык артисты, күренекле мөгаллим һәм нәҗәтче Мингул Галиев. Чувашстан мөселманнары диния нәзарәте рәисе Мансур хәзрәт Хайбуллов. Ульян шәһәренең беренче мәхәллә имам хатибы, Ульян өлкәсе иҗтимагый палата әгъзасы Расул хәзрәт Фатхуллов. Ульян шәһәре җәмигъ мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Сафин. Буа мәдрәсәсе директоры Рәшид хәзрәт Маликов. Филология фәннәре докторы профессор Фуат ага Галимуллин. Филология фәннәре докторы профессор Фахима Хисамова. Татарстанның атказанган артисты Марсель Багизов. Татарстанның атказанган урманчысы авылдашыбыз Ирфан ага Халитов. Идел Аръягы төбәге казые, Тәтеш районы имам хатибы Инсаф хәзрәт Җәлалетдинов, Чүпрәле районы имам мөхтәсибәте Рөстәм хәзрәт Ракипов һәм башкалар. Хөрмәтле дуслар, бәйрәмебезне дәвам итеп, сүзне Ильяс хәзрәт сезгә бирәсем килә, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli Munchali халкы, келген қонақлар, Irak yakınlarının yakın etip kaytkan tuğan tumaşalar, hem de muhterem galimlerimiz, yazıcılarımız, şairlerimiz, şu yerini hürmetlep kelgen her bir bendelerge Allah'ın uluk selamın jetkiresi kile. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem cemaat, Allah'ın rahmeti bilen indi mene uyuşturuculardan bulgan İlmir Efendi indi tulusunca mağlumat birip gitti. Bu bizning indi jıyılışımız
dini төсмүрне алган юнәлештә без инде аны мөмкин кадәр аралаштырып алып барырга тырышырбыз. Безнең галимнәребез биредә катнаша, язучыларыбыз катнаша, шагыйрьләребез һәм дә хәзрәтләребез. Шуның эчендә шулай иттереп аралаштырып алып барырга тырышырбыз. Бу мәҗлисебезне башлар өчен без әлбәттә беренчедән Аллаһның Кур'аныннан аят укырбыз. Әйе, Аллаһның Расулы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре әйтте, әгәр дә бер җиргә халык җыелды исә, анда Аллаһның Кур'аныннан аят укылмаса, ул җыелулар хәерле булмас диде. Шуның өчен бирегә җыелуларыбыз хәерле булсын өчен, шушында теләгән теләкләребез кабул булсын өчен, бигрәк тә шушы авылның зиратларында яткан арвахларның да рухлары шат булсын өчен, шушы мәҗлисебезгә сәбәпче булган Туфан аганың да рухлары шат булсын өчен Кур'ан укып дуга кылырбыз. Кур'ан уку өчен без бирегә чакырабыз. Ульян шәһәреннән килгән Җәмигъ мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Сафинны һәм дуга кылыр өчен шушы төбәкнең казые Инсаф хәзрәт Җәләлетдиновны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام. الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين ونشكرك على ما هذا ما سبيل أهل الإيمان واليقين. يا ربم غزيز الله بارلق مقتولارыбыз, hamdallıqlaularыбыз bir üzüңə bulsaydı. Ya Rabbim bu okumuş Kur'an ayetlerimizden hasıl bulgan ecir savaplarını bağışladık. Bütün galemge rahmet etip ciberilmiş Hak Resulümüz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruhu şeriflerine, ehl-i beytine, sahaba kiramlarına, barşa avliya enbiyalarının, müslimelerinin, müminnelerinin nesilleri kesilip doğağa tilmirip yatkan barşa arvahlarının ruhlarına bağışlıyoruz.
Dünyadan mümin Müslüman bulup gitken barcha arwahlarning ruhlarına bağışlayız. Hem de şu kurkan mecliske kelip qo'llarimizni ko'tarib amin etib o'tirgan har qaysilarimizdan da hem de ushbu jirlikdan da nindigina duom ketgan jami arvohlar bor ekan, er tuğanlarımız, kız tuğanlarımız, ya Rabbim, alarının da ruhlarına bari erişip ruhları şad bulup yatsaydı. Kılgan dağalarımız, okulan Kur'an ayetleri alarga da hammasına da hayırlı dağalar bulup erişseydi. Nur üstüne nur bulup ruhları şad bulup bizlerden razı bulup yatsalar idi. Ya Rabbim, bu meclislerimizni mübarek kılsan idi. Kurkan kılsan idi, neticeli kılsan idi. Ya Rabbim, bu meclisini uyuşturuşularga dinimiz şeşek atsın deyip, milletimiz şeşek atsınlar, milletimiz şeşek atsın deyip, avullarımız şeşek atsın deyip, bu meclisini uyuşturuşularga, alarga yardım etüşlerge de Allah Subhanahu ve Teala isenlik sağlıklarınızı birseydi, canlarınızga tınışlık, mallarınızga bereket birseydi, iman baylıkları birseydi, aldan günlerinizde de her şulay imanlı, nurlu, merhametli bendeler bulup, dinimizge de milletimizge de faydalı kişiler bulup yaşavlarımızı nasip etseydi. Ya Rabbim, illerimizge de günlerimizge de iminlik, tanışlık, bereketlerin birsen idi. Türlü kıtınmagan bela kazalardan, kaygı hasretlerden, sulgı şafatlerinden, bala hasretlerinden, şifası bulmagan avrulardan, zahmetlerden, fitnelerden, gaybetlerden ya Rabbim özün saklasan idi. Hayırlı ömürler, hayırlı turmuşlar birsen idi. Haklı nahaktan, halalini haramını yaşaytırgan hayırlı ömürler, hayırlı turmuşlar birsen idi. İki dünya rahatı, iki dünya lezzeti birsen idi. Rabbana fela tajgamna fi qawmi zalimin. Rabbana atina fi dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaban. Allah'ın rahmeti olsun. Endi kılgan dualarımızı Allah Teala kabullardan kılsın, hayırlısı kılsın. Endi muhterem cemaat, mene bu yılgısı yıl Tataristan Cumhuriyeti Müslümanları Diniye Nazaratı tarafından Hanafi yılı bulup ilan etken idi. Şulup vakitte bugünkü meclisimizge de bizning bütün Dünya Tatar Kongresi şu tilektaşını bildirip onlarning da katnaşında hem de eytesi ki bu milli grup adetlerimizni saklav niyeti bilen hem şulup vakitte avullarımızı saklav maksatı bilen de şuşunday meclislerimiz uyuşturulan. Bigrek de mene bugünkü Şüpreli rayonun algan vaktımızda da şunu aytası ki bugün güne mene bu rayonda bir neçe meclis var. Aytası ki Yana Şüpreli'de anda meşitnin yubileyi bulsa, Şeymirza avlundan indidir tağın medeniyet yurtu açılı bulsa, mene bu ülkede min ayrım hakimiyet başlığına, hem anın yardımcılarına, anın komandasına, hem şu jirli idarede yaşaytırgan her bir kişilerge ayrım rahmetlerini aytası ki hazır tebrikler için sözünü biremiz Şüpreli rayonunun hakimiyet başlığı bizning Shadrikov Aleksandr Valeriyevichga rahmet ediyoruz. Qadrli qonaqlar, qadrli yurtdoshlar, bek shod bugun shunday shu holatga chizilgan bugun shunday matur bayramga unchalik o'quvlari traditsiyaga kirgan bayramimiz. Shunda qachon yoshlar ziyolar, bizning ulug' kishilarimiz ziyolar, kelgan qonaqlarimiz bizga rahmat. Kelgan qonaqlarimiz bizga Аларга тоже бик зур рахмет, аларны билгертmek келем. На самом деле, хотелось бы сказать еще раз слова огромной благодарности. Вот есть такие слова: возрождая малую родину, возрождаем великую Россию. Не мои слова, но слова действительно они прекрасны. Когда мы собираемся на своей малой родине, вспоминаем свои корни, вспоминаем своих родственников, друзей, соседей, и эта память, она проходит через года. И, конечно же, мы сегодня, встречаясь на этой площади, говорим о хорошем, добром, о хорошей нашей встрече, о тех воспоминаниях, которые год назад мы тоже встречались, и вспоминаем вот целый год вот эти теплые впечатления. И пусть оно так и будет в дальнейшем. Говоря сегодня о хорошем, о добром, мы также передаем нашему подрастающему поколению дух патриотизма, дух именно той религии. Вот сегодня вот бик матур уздылар, бунда укыдылар яшьләр, кызлар бик матур укыдылар да. Бүген бик шатлык праздник. Бүген исламны без яшьләргә тоже иткезәбез. Вот яшьләр бик матур укыдылар. Без килгәндә дә шундый бик матур ул бит шатлык тоже. Качан яшьләр шундый религиягә тоже тартылалар. Шунда ул нацарга рәхмәт, только яхшы гаранты.
Организаторларга мин тагын бер кат бик зур рәхмәт әйтмәк телим. Килгән кунакларга бик зур рәхмәт. Унчалый халкына бик зур рәхмәт, что онытмый, что шул традициягә кертеп ибәргән шундый матур бәйрәмне. Исәнлек, саулык сезгә, бәхет, уңышлар, уйлаган уйларыгыз биш тормышка кире барсыннар. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт хатны урчат мәкләгән Ренат Зинуровичка. Бүген, к сожалению, юк, но без как бергә коллегаларны урчатыбыз. И бөтен Чүпрәле халкы исеменнән, бөтен Мунчалый халкы исеменнән шул рәхмәт хаты, пожалуйста, иткезегез. Рәхмәт бик зур. Спасибо. Рәхмәт бик зур. Аллаһның рәхмәте булсын, Александр Валерьевич. Менә сезнең районга килү белән икенче бер сулыш өрелгәч, һәрбер җирдә хәрәкәт башланды. Бигрәк тә бүгенге мәҗлескә килгән вакытыбызда да хәтерләсәгез, әле берничә ел элек монда гел олы кешеләр иде. Әйе, балалар бик әз иде. Менә без бүген күрәбез, аның нәтиҗәсен, Аллаһка шөкер, балалар да бик күп һәм Аллаһның рәхмәте белән ул киләчәге дә бар дип без уйлыйбыз. Хәзер инде мәҗлесебезне дәвам иттереп, шулай ук безнең зур кунагыбыз менә бу якларда ул беренче тапкыр килдем дип бик гаҗәпләнеп, әле фикер алыштык та, безнең инде хөрмәтле шулай ук халкыбыз арасында да дан тоткан шундый шәхсебез биредә Ирек Илдус улы Шарипов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты һәм шулай ук безнең халыклар дуслыгы йортының директоры. Рәхмәт. Ассаламу алейкум, хөрмәтле җәмәгать. Здравствуйте, дорогие друзья. Чыннан да бүген бик мөһим чара. Бу чара халыкның үзенең җыелып, үзенең алдында торган мәсьәләләрен, тормыш итүне, хәл билгеләүне, балаларны ничек тәрбияләүне, кем белән дус булуны, нәрсәдән сакланырга кирәклеген билгели торган зур бер җыен. Аның әһәмияте бик зур. Һәм без милләтебезнең төрле төбәкләрдә уза торган шушындый җыеннарына аеруча зур игътибар бирәбез. Чөнки халкыбыз, милләтебез алдында торган мәсьәләләрне аны дәүләт кенә хәл итеп бетерә алмый. Ул мәсьәләләрне аерым бер кеше генә, аерым бер гаилә генә дә хәл итә алмый. Ул мәсьәләләрне нәкъ менә безнең халкыбыз элек-электән үзенең дин әһелләре белән бергә, үзенең бай кешеләре белән бергә, җәмәгать дәүләт белән сөйләшеп шулай хәл итә торган булган. Бу механизмнарны, бу хәлләрне кире кайтару кирәктер. Бу нисбәттән менә Мунчалый укуларының әһәмияте көннән-көн арта дип уйлыйм. Бу эшкә нигез салучыларның берсе безнең хөрмәтле, мөхтәрәм Туфан абыйбыз Миңнуллин булды. Сезгә нинди бүләкләр алып килергә дигәч, без Дәүләт Советында киңәштек. Разил Исмәгиловичның сәламнарын сезгә җиткерәм. Безнең Дәүләт Советындагы менә шушы мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының сәламын җиткерәм. Туфан абыйның сирәк китапларын таптык, аңа багышланган китапларны таптык. Аның берсе безнең Туфан дип атала. Монда бик кызыклы мәкаләләр, аның үзенең әсәрләре бар. Туфан Миңнуллинның шәхесләребез дигән аңа багышланган тагын бер китабы бар. Туфан Миңнуллинга багышланган китап. Аны сезгә истәлеккә калдырасы килә. Һәм Разил Исмәгилович үзенең дә Җанга уелган уйлар дигән китабын җиткерде. Бу шулай ук сездә кирәкле китап булыр, бәрәкәте булыр дип уйлыйбыз. Тагын без сезгә безнең Мираж журналының быелгы бөтен саннарын алып килдек. Берничә нөхсәдә сез тарих белән, милләтебезнең бүгенгесе, киләчәге белән кызыксына торган кешеләр шулай ук таратып, укып, киләчәктә үзегезнең эшләрегез турында да бу журналга кирип калып, киләчәк буынга җиткерсәгез иде. Һәммәгезгә уңышлар телим. Бу эшне оештырган барлык кешеләргә бик зур рәхмәт. Хакимият органнарына рәхмәт, һәрвакыт шушындый башлангычларны яклап барулары өчен. Сүрелмәсен, Мунчалый авылының киләчәге якты булсын, мәктәпләрегез тулсын, кыскартуга бармасын, Туфан абыйның рухы шатланып искә алсын. Без ачкан мәктәпләрдә бик күп балалар укый, мәчетләребез тулып тора. Менә ничек әйбәт дөрес эшләгәнбез икән дип. Уңышлар сезгә, җәмәгать. Бәйрәмнәр котлы булсын. Инде мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең җәмәгатьчелек исеменнән шулай ук Ирек әфәнде, сез
Фарид Хайрулловичка да безнең сәламнарны җиткерсәгез, иншалла киләчәктә дә тагын да очрашырга насыйп булсын. Шулай ук дәвам иттереп сүзне бирәсе килә. Менә шушындый җыеннарны безнең инде Мунчали җирлегендә генә түгел, Татарстан буенча алганда, ул инде Чистайда булсын, Зәйдә булсын, Казанда, башка төбәкләрдә дә, бигрәк тә менә безнең янәшәдә генә булган Тәтеш районы Зур Әтрәч авылында да шундый Әтрәч укулары оештыруда зур өлеш керткән шәхесләрбез бар. Ул бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлекчәсе һәм шулай ук бөтен дөнья татар конгрессының шулай ук үзләренең вәкилләре катнашында алып барыла. Менә бүген тәбрикләү өчен сүзне бирәбез без Фәрит Фәиз улы Мифтаховка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар, туганнар, мишәрләр, татарлар. Инде сезне монда Чүпрәле җирендә 5нче ел бергә менә шундый зур бәйрәмдә катнашуыбыз, бергә булуыбыз бергә шатландыра. Инде мин үземнең исемнән Дөнья татар конгрессының Казан бүлеге менә безнең белән монда Казан шәһәреннән үзебезнең Казанда яшәгән, актив булган апалар, абыйлар, сеңелләр кайткан бер автобус инде аны сезнең бәйрәмне, авыл бәйрәмен, район бәйрәмен күреп, үзләренә кайтып, шатланып, үзләренең авылларында да шундый бәйрәмнәр үткәргә. Инде әйтергә кирәк, бу әле бүген милли һәм дини бәйрәмгә түгел, бу авыл бәйрәме белән берләшкән. Шуңа күрә бу бик зур үрнәк. Бу киләчәктә дә шулай зур авылларда да, кичкенә авылларда да үзләренең туган җирләрендә кешеләр менә шундый бәйрәмнәр үткәрсеннәр дип теләкләрдә торабыз. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде форсаттан файдаланып, хакимият башлыгына да, Диния нәзарәтенә, Дөнья татар конгрессына да, барсына да бер-берсен аңлап, менә шундый бәйрәмнәрдә бергә катнашулар өчен бик зур рәхмәт. Инде Ренат Зинурович Закиров исеменнән шулай ук оештыручыларга берничә рәхмәт хатлары, бүләкләр дә тапшыруга куштылар. Шуңа күрә сезнең рөхсәттән мин аларны тапшырып китәсем килә. Рәхмәт хатын Дөнья татар конгрессының иҗтимагый берләшмәсе халыкара берлеге рәисе Ренат Зинурович Закиров исеменнән Халитов Ирфан Исмагил улына тәбрик исем килә. Инде милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне истә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә зур рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышлар ирешерсез дип ышана. Бик зур рәхмәт. Һәм шулай ук менә шундый рәхмәт хатлары. Шулай ук Илмир Расих улына шундый ук рәхмәт хаты. Бик зур рәхмәт менә Ренат Зинурович Закиров исеменнән сезгә рәхмәт хаты. Кичкенә генә бүләкләр. Шулай ук Вилдан Абдулхабир улы Халимов. Шулай ук бирерсез. Һәм шулай ук рәхмәт хаты Дөнья татар конгрессы исеменнән Айматов Илдар Кыям улына. Олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә зур рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана. Зур рәхмәт. Шулай бик зур рәхмәт, отдельное спасибо Александру Валерьевичу от имени Всемирного конгресса татар. И всем тем, которые приехали. Бигрәк тә безнең татарлар, Дөнья татар конгрессының Казан бүлеге кайткан активистларыбызга бик зур рәхмәт. Монда күбегезне күрсәм дә, күрмәсәм дә сәламлыйм. Теге анарсың, теге исәнәшме дип кайтып китте дип уйламагыз. Бик зур рәхмәт. Инде хәзер мәҗлесебезне дәвам иттереп сүзне бирәбез. Татарстан Җумһурияте мусульманнары диния назаратының дәгъват бүлеге җитәкчесе Нияз хәзрәт Сабировка тәбрикләү өчен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм Александр Валерьевич, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм Мунчали халкы, рөхсәт итегез, иң әүвәл Татарстан мусульманнарының диния назараты рәисе муфти исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән сезне сәламнәргә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга да үзенең шиксез сәламын, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсә иде. Бүген без чыннан да бик матур бәйрәмгә җыелдык. Бу бәйрәм безне берләштерә, безнең белемнәребезне арттыра һәм авылның үсешенә йогынты ясый. Шундый бәйрәмнәр дәвамлы булса иде. Татарстан мусульманнары диния назараты Татарстанның төрле мөхтәсибәтләре белән шундый бәйрәмнәрне үткәрергә тырыша һәм бу бәйрәмнәрне без ел сайын үткәрсәк иде һәм бу бәйрәмнәрдә уллар гына түгел, яшьләр дә катнашса иде. Менә бүген чыннан да матур гына балалар катнаштылар. Ел сайын да бу традиция дәвамлы булса иде. Шул вакытта безнең балаларыбыз тәртипле, әхлаклы, әдәпле булырлар. Әйтергә кирәк, Татарстан муфтияте
2016 елны Абу Ханифа мәзһәбе елы дип игълан итте. Һәм бу ел кысаларында күп кенә чаралар уздырылды, китаплар бастырылды. Һәм иң улуг эшләрнең берсе Коръән, төзәтелгән Коръән басыла башлады. Ягъни Казан басмасы. Нәтиҗәдән бу басманы сез дә күрерсез. Казан басмасы ул татарлар арасында гына түгел, башка халыклар арасында да киң таралыш тапты. Менә иншалла сез дә шушы басманы күрерсез, укырсыз, алга таба да шулай матур итеп очрашырга, аралашып яшәргә насыйп булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәте булсын, Нияз хәзрәт. Инде мөхтәрәм җәмәгать, менә хәзер мин инде бирегә чакырасы килә. Безнең татар халкының горурлыгы булган шул ук вакытта бу җирлекнең шундый ук данлыклы, ягъни танылган шәхесе булган безнең филология фәннәре докторы, профессор, галим, шушы җирдә аның киндек каны тамган һәм халыкка күп кенә хезмәтләре белән танылган Нурмөхәммәд ага Хисамовны бирегә чакырасы килә. Бик хөрмәтле кунаклар, якташларым, Казанда яшәү буенча да, Мунчалидан чыгу буенча да бик сөекле якташларым. Бу очрашуда катнашу, моны күрү, моның рухын кичерү үзе зор бер бәхетле мизгел. Мен бу мәҗлеснең бер матур билгесе итеп безнең район хакимияте башлыгының монда утыруын әйтер идем. Александр Валерьевичның бу җыенны оештыруда шундый итеп катнашкан Бөтен дөнья татар конгрессына бик зор хөрмәт белдерәсем килә. Аларның шундый халыкчан, милли, дини, рухлы концертларын тыңладык. Гомумән, Мунчали да шушылай киң колач белән шундый мәгънәле рухиятлы шундый мәҗлес җыен үткәрү бер дә очраклы түгел. Мунчалиның тарихы моңа нигез бирә. Мунчали бик укымышлы төбәк булган. Руханилар, Мен үземнең бабамның әтисе Назир Мулланы күздә тотам. Шиһаб Мәрҗани сыман сабан туйда көрәшкән. Буа сабан туенда батырга чыккан. Мондый традиция булган безнең руханиларыбызда. Кыскасы, бу бәхетле мизгелне безгә тәэмин иткән оештыручыларга бик зур рәхмәт белдерер идем. Барыгыз да бәхетле булыгыз. Алла рәхмәт кылсын, Нурмөхәммәд ага сезгә. Сезгә хәләл җефетегез белән Фәйимә ханым белән тынычлыкта, татулыкта, дуслыкта, тагын да гомерләр кичерергә, шушындый очрашуларда бергә очрашырга насыйп булсын. Менә безнең Фәйимә ханымны күрегез, ул шулай галимә, бик күп шәкертләрне тәрбияләгән ханым. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәр вакытта шундый матур пар булып яшәргә насыйп булсын. Инде хәзер без бераз гына ял итеп алабыз дисәк дә дөрес булыр. Безнең менә янәшәдә генә Йолдызчык, ул инде төрле конкурсларда катнашкан кызыбыз биредә, Әлфия Таирова, шуны тыңлап китик әле. Киләде, матурым.
Hazır devam ettirip biz şolay yok biriga bizning endi turli tubaklardan kelgan qonaqlarimiz, ol Chuvashtondan kelgan, Ulyan ülkesinden kelgan, Diniya nazoratidan kelgan qonaqlarimiz bor. Mana hozir birsini biz boshlab berib ketamiz. Ol Ulyandan kelgan bizning muftiyat ismidan Rasul Hazrat Fatxullovga tabriklash uchun so'zni beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli munchalik do'stlarimiz, tuganlarimiz, muhtaram tuganlarimiz, muhtaram qonaqlarimiz, hazratlarimiz. Endi alhamdulillah bittanigizni tabriklayman. Mana shu munchalik o'quvlari bilan birinchi kunliga endi biz bekatashot bo'ldik. Vanlarni ko'ruv bilan jamoat. Biz o'zimiz Ulyanda da vanlar bilan bekatda yashaymiz. Shundan bunda vanlarni ko'ruvga shod bo'ldik. Alhamdulillah mana shu Haligida meni o'zgan shu Ramazon oyida Uraza bayramimizdan o'zdirdik. Endi necha yildan beri biz Ulyanda Park Pobedada zo'rlab butun parkni yallab butun parkda musulmonlar minglab kelaturgan xalqni hamda biz shu bayramni Uraza bayram lanlarga deb lanlarning Uraza bayram deb aytamiz. Shundan birinchi kelgan jiddiy bolalarga bo'laklar berishib, shular motorgina xalq bilan ishlarga tirishamiz. Hamda endi masjidda bo'lsin, mana shu munchalik o'quvlarning foydalari bekatda ko'p bo'lar deb umidlanamiz. Chunki jamoat biz hazratlar, liboy hazratni, liboy mullani al, liboy majlis bo'lsin, mavlid oyi bo'lsin, Qurbon bayrami bo'lsin, Uraza bayrami bo'lsin, biz endi masjidga yiritirgan babaylar bilan ziylashabizda, qo'noq yasaybizda, majlis uzdirabizda, shuning bilan tamom. Biz boshqa yo'lni sayladik hozir. Endi yo'lni masjidga yiritirgan xalq jamoat. Ular bulayda namoz o'qiylar, Uraza tutalar, Qur'on o'qiylar. Biz boshqa yo'lni sayladik. Masjidda majlislarni uzdirmaymiz. Biz chetdagi bo'lgan, mana Urandagi yerigan tatar xalqi bilan tirishamiz ishlarga jamoat. Hozir Ulyanda so'zlashishda bilan biz bekatda plotno ishlaymiz. Endi so'zlashishdan olamiz adreslarni, malli imущеlarni, mnoгазетныйlarni, boshqa butun xalqni olib, ularning adreslarini olib, ularni bir kinoteatrlarni, bir klublarni zayishtirib, ularga mana shunday turli bo'lsin, Uraza bayramlar bo'lsin, Qurbon bayramlar bo'lsin, Mavlid turunda, payg'ambarimiz turunda shunday ilmlarni tirishamiz ularga da bergan jamoat. Hamda ulardan da mana masjidga yirmagan xalq shu dinimizni ranib, payg'ambarimiz turunda ma'lumotlarni olib, inshaalloh
дингә дә якын булсыннар дип, шуның белән бик каты biz de бик шат күрергә монда алганнарны, яшьләрне. Аллаһ Тәала кабул кылсын. Бөтенегезне тәбриклим. Менә шушы бәйрәмегез белән Аллаһ Тәала киләчәктә дә шушындай матур бәйрәмнәрне, мунчалы укуларын тагын уздырырга насыйп итсен. Ильяс хәзрәткә сезгә дә бик зур аерым рәхмәт иншаллаһ хәзрәт. Allah rahmet kılsın. Ulyan ülkesi Müslümanlarına da bizden isimden selamlarını yetkiriz inşallah. Şimdi muhterem cemaat biriga şakırası kile şulay yok ayırım alganda şuşu tübek bilen şuşu avul bilen beylengen icad işleri şuşunda bütün maksatını koyup halkımızga, dinimizge de ölüşün kirtirge azaplangan bizden endi şahsımız ol Ramiz Efendi Aymatov'nu biriga şakırası kile. Hamanın özünün bilen şulay yok bir türküm yazıcılar birliğinden qaytkan bizden şairlarımız, yazıcıları var. Onlar bilen uluzu tanıştırıp gider inşallah. Rahim etiniz. Nigiz kırganmında babalarım, kazan askan, uçak tirgizgen, bişegilgen, enke sabıyına kükrek sütün nazlap imizgen. Жеңіл bulmağandır başlauları, yanadan, sыңар қазықтан. Halkım canı bilem yaralgandır, uttan, sudan, şıngıl sazlıktan. Sabır gına ingliyim ıfıkların, jeyrep yatkan hater kırının. Dala jili bulup inlerime, rivayetler uza ırınıp. Şüpre kebek titrep tırsalar da, kırgıy kırlar, basu yalanlar. Sazlıklarını cennet bakşasına eğlendirgen mişer babamlar. Qayda tüplense de ruhumna zata vargan takdir kamşısı. Gizlevünden şüpre teme tügül kilgendir o yazmış aşısı. Şırını şırga, jırını jırga yalgap, jingil tügül yaşav min bilem. Sillerini de, jillerini de halkım, kişirgen ol, varsın il bilen. Yavlar uzganmından hürriyetke, susamagansın ol kim anda. İşitile kebek jaydaklarının tıyak tavuşları hamanda. Ürülüpler pugaş kurganından ilge bağam, janda uddirli. Uşaklarının şımlı kaytavazın, Matavilov kırı hatırli. Munşaliyem, biznem, kara kitem, Şeymirzam sin, işlim, zor şınlım. Mыңlı jırның notları kebek, Күңілімде алар gel şınlıy. Yüreğimde alar bir dispinin, Tümeleri kebek tizilgen. Tüki, işli aksu, sizni jirsip, küpme canlar sıkrap izilgen. Şüprelim, şiiri kıybulam minim, Hıyalımның bellür kıyası, Küngel fıgımның bir kayşanda, Batmay tırgan, yaktı kıyaşı. Gururlığım minim, yüz aklığım, Sinden başka bilmem nişlerim. Ömür boyu şulay kalsam idi, bulup senin mыңlı mişerin. Hayırlı gün, hürmetli avuldaşlar, hayırlı gün, hürmetli konaklar, din ahilleri. Rüksat etiniz sizni Tatarstan Yazıcılar Birliği reisi Daniel Abdurrahmanulu Salihov hem yazıcılar barlık Tatarstan yazıcıları isiminden eligi munşeli okulları bilen sizni selamlarga rüksat etiniz. Mine eligi okullar indi bu yıl 5. mertebe ötkerile eytirdim bu kichkinegine bir yubiley. Mine şuşu Munşeli avulunda zor şaralar ötkerile başlagaç Tatarstanda Munşeli avulun bile başladılar. Min Munşeli'den digeç, biz avulunu, ul avulun işkenimiz var, deyip şunday жылы sözler eyteler. Küresin mine mınday şaralar avullarını tanıtuda
һәм яшәтүдә әлеге чараларның роле бик зур. Әйе, без адам баласы гомер кичергән сайын, яшәгән сайын һәр вакыт үз алдына сорау бирә. Без кем? Без кайдан? Дигән сораулар туа. Әлбәттә, мондый сорауларга җавап биргәндә һәрбер кеше үзенең татар икәнлеген онытмый һәм үзенең ислам кешесе икәнен онытмый. Менә безнең тарихка күз салсак, безнең язучыларыбыз иң элек менә шушы милләтебезне яшәтү өчен тырышканнар, көрәшкәннәр. Һәм менә шушы милләтебезне яшәтүдә, туган телебезне саклап калуда, менә шушы инкыйразга, юкка чыгуга бармас өчен иң төп сәбәпләрнең, сыйфатларның берсе ислам динен саклап калуда күргәннәр. Менә әле быел гына зур форум үткәрелгән иде. Шунда безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов та булай диде. Менә бүгенге заманда безгә ислам диненең, исламның потенциал мөмкинлекләрен аңлап, акыллы рәвештә кулланырга, файдаланырга һәм аны яшәтергә кирәк диде. Чөнки әйткәнемчә, дин ул безнең милләтебезне саклап калуда, телебезне, динебезне саклап калудагы иң зур чыганакларның берсе дип әйтер идем. Бүгенге чарага безнең бик күп язучыларыбыз да килде. Хәзер мин рөхсәт итсәләр алып баручылар, әлеге язучыларыбызга сүзне үзем бирер идем. Хәзер сүзне әдәбият галиме, филология фәннәре докторы, Казан дәүләт федераль университеты профессоры Фуат әфәнде Галимуллинга сүзне бирәм. Рәхим итегез, Фуат абый. Рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, Шүпрәле ягында минем беренче булуым гына түгел. Моннан 40 еллар элек кеше Шанлы мәктәбендә, татар бизнесы мәктәпләрендә байтак кына шөгыльләнеп, ярдәм күрсәтеп кителгән иде. Әле соңгы вакытларда Шәймирзада мәдәният йортына Габдулла Рахимкулов исемен бирүдә катнашырга туры килде. Һәм һәр вакыт тормыш китереп чыгарган менә шундый матур чараларда катнашып килгән көн. Һәм менә бүген дә Илмир Измайлов чакырганнан соң бик шатланып Мунчали авылындагы шушы бәйрәмгә килдем. Әлеге мөхиткә килеп эләккәч, мин бик тә куандым. Чөнки биредә минем каләмдәшем, әйтергә кирәк хезмәттәшем, миңа кадәр Татарстан Язучылар союзының рәисе булып эшләгән, ягъни коллегам, без бергә 10 ел дәүләт советында депутат булып, иңгә иң куеп та эшләдек. Менә шушы Туфан Абдулла улы Миннуллинны сез шул кадәр яратып яшисез икән. Аны хәтта авылдашыгыз дип исәплисез. Һәм инде аңа мәктәп диварында нинди матур, истәлекле сүзләр язылган истәлек тактасы да куйгансыз. Һәм әлбәттә Мунчали, менә монда бик дөрес яңгырады, Нурмөхәммәд Шәһвәли улы сүзендә, аннан безнең Рамис Әймәт сүзендә шулай бит. Бу төбәкнең мәдәни үзәге, мәгърифәт үзәге булып килгән икән бит. Менә безнең язучыларның да нинди зурларын биргән ул. Шәрәф Мөдәррис биредә укыган, Зәки Нури укыган, шул ук Нурмөхәммәд әфәнде Хисамов укыган һәм Рамис Әймәтнең туган җире бу. Күрәсез, нинди зур исемнәр, нинди зур талантлар биргән төбәк Мунчали төбәге.
Мен тағын береде бір шәхісні иске алыр идім. Ол да болса, менің өзіме яқын болған апа Махруй Исхақ қызы Яқупова шушы Мұншали ауылында 16 жылда туған ол. Береде оқыған, Қараките мәктәбінде оқытқан, оннан мәктәп директоры болып ішлеген. Һәм 1948 жылдан Қазанның 10 номерлы интернат мәктәбінде татар тілі әдәбияты оқытты. Менә мен өзім педагогия институтында оқыған вақытта аның жетекшілігінде практика уздым. Шул қадар талантлы оқытушы иде ол, мұғаллиме иде ол. Менә биреге келгәч, өзіннән өзі аның яқты истәлеге көңілләремдә яңарды. Әлбәттә, бұл бәйрәмгә бик күпләр туған жеріне сағынып, қонақ болып қайтқаннар. Акланмагыз вождан қаршысында, ара ирақ эшләр ай тыгыз, кешеләргә гомер ике килми, туган якка ешрак кайтыгыз. Читтә йөргәннәрнең йөрәгендә шайпалырга торган сагыш бар, очар кошлар төсле кайтыгыз сез, сиркә чырган чакта арышлар. Кайтыгыз бер саван туйларына, кайтыгыз бер кышын тагында, сагынганда жан җылысы бирә, туган якның салкын кары да. Нигезләрне онытмасак кына, бу дөньяның асыл заты без. Кешеләргә гомер ике килми, туган якка ешрак кайтыгыз. Менә мондый бәйрәмнәр алга таба да булсын. Матур яшәгез, игелекле яшәгез, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Фатих Галимуллович. Хәзер, хөрмәтле дуслар, тагын без бер хөрмәтле кунагыбызга сүзне бирәсем килә. Ул безнең авылыбызда әле беренче мәртәбә генә сүз танылган прозаик, бик күп тарихи романнар авторы, Фатих Хөсни исемендәге әдәби премия лауреаты, язучы Марат Әмирхановка бирелә. Рәхим итегез, Марат абый. Ассаламу алейкум, хөрмәтле муншалилар. Мен бу авылда беренче мәртәбә һәм авыл минем үземдә шәхсән бик матур тәэсирләр калдырды. Ләкин мин сүземне икенче юнәлештән башлыйсым килә. Бөтен дөнья глобализация чорында яши. Инхираз һәр милләткә яный. Әле менә сезнең бу авылда да гөрләп торган зур мәктәп булган авылда инде кичерәйеп бара. Инде башлангыч мәктәп кенә калган. Һәм башка җирләрдә дә шушындый ук вакыйгалар күзәтелә. Ләкин глобализация дип сәбәп табып, бу процесска үсәргә ирек бирергә ярамый. Һәм безнең татар халкы, безнең татар дәүләте бу мәсьәләгә бик аяк фикер белән карый. Сез ишетеп белеп торасыз инде, безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Мөхәммәд bir вакытта да инде куна микән ул, юк микән дигән сорауларда туа. Ул һәр вакыт самолетта. Әле бер районда, әле икенче районда, әле Америкада, әле Гарәбстанда ул безнең татар халкының данын күтәреп, аның яшәүшен арттыру өчен бик күп көч сала. Һәм менә сезнең бу җыеныгыз да ул татарның киләчәгенә өмет белән карау, һәм аңа үләргә ирек бирмәү, һәм аны яңарту юнәлешендә булган зур бер вакыйга. Мин үзем Актаныш районында 98% халык татар, һәм анда да менә шушындый бик матур чаралар һәр вакыт булып тора. Мин тарихи әсәрләр язам, хикәяләр, повестлар, романнар һәм беләм. Милләтләрнең үсешендә төрле хәлләр була. Милләтләр бер вакыт үсеп китә, икенче вакытта тоткарлыкка килеп эләгә, аннан инде ахырнап кими башлый һәм ниндидер могҗиза белән ул яңадан көч алып үзенең авазын сала. Безнең татар халкы
ул дәүләтле халык. Аның тамырлары бик нык. Аның тамырлары хуннардан башлап, алтын урдалардан башлап, һәм Казан ханлыкларынан башлап килә, Сибир ханлыкларыннан. Шуңа күрә һич тә без татар ул аңа әле инқираз булыр дип уйларга ярамый. Һәм без һич шиксез күтәреләчәкбез, һәм татар үзенең исемен, данын әле һаман күрсәтәчәк. Безнең үзбәк ханнар, Мамай мирзалар һәм бик күп менә шушындый халыкның үсеше өчен төп көч салган, нигез салган шәхесләребез бик күп. Әйткәнемчә, мин инде Актаныш районыннан дидем. Менә безнең Актаныш районыннан ерак түгел генә Башкортстанда ул Наҗар Нәҗми дигән шагыйрь яшәде. Аның Габдулла Тукайның Туган тел дигән шигыреннән соң икенче безнең гимн булган әсәрен сез беләсез инде. Мин шушының белән генә, шуның бер-ике куплеты белән генә үземнең сүземне төгәлләргә уйлыйм. Ак алҗапкыч бәйләсәләр, излеп тора кызлар биле. Кызлар кебек шат чырайлы, ачык йөзле татар теле. Ассалар да, киссәләр дә, үлмәдең син, калдың тере. Шукындырган чагында да, шукынмадың татар теле. Бәхетле булыгыз, рәхмәт. Рәхмәт, Марат абый. Тагын ике шагыйрь безгә сүзне бирәсе килә. Шуларның берсе безнең танылган шагыйрәбез, бик милли җанлы, милли рухлы, милләтпәрвәр шагыйрәбез Җәмилә Әхтәмовага. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле мусульман кардәшләр, исәнмесез, кадерле милләттәшләр, кадерле ватандашлар. Шын күңелдән сәламнарымны кабул итеп алсагызчы. Хакыйкатьтә мин бу авылга килеп, бу авыл белән танышуыма бик шатмын. Башта инде уйлаган идем, шундый эшләр дә күп, әллә барырга, әллә бармаска, бүген төнлә температура да булды. Әнде монда килеп төшкәчтән шундый сөендем, әлдә килгәнмен. Йөрәгемә тынычлык инде, күңелемә тынычлык инде. Сезнең күркәм йөзләрегезне күреп, сезнең шулай матур итеп Коръән укучы балаларыгызны күреп, үзегезнең шулай матур итеп киенеп, Аллаһ Тәгалә юлында яшәүләрегезне күреп, йөрәгемә тынычлык инде. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Аллаһка шөкер. Хәзер Раббыбыз әйтә, бер кавым үз менә милләт язмышы турында сүз бара инде, мин дә бер-ике сүз әйтеп китим. Раббыбыз әйтә, бер кавым үз хәлен үзе үзгәртмичә, мин аның хәлен үзгәртмәмен ди. Без үзебезнең йөзебезне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә бирмичә, безнең хәлебез әлбәттә үзгәрмәс. Башта карыйк, Аллаһ Тәгаләне санлыйбызмы без? Аллаһ кушканнарны үтибезме без? Ә инде аннары лаф урып Путинга барып җитик, Америкага барып җитик, үзебездән башлыйк. Мәсәлән, минем өстәлем, мин әни кеше, минем өстәлемә беркем дә харам китереп куймый. Һәм мин аны беркемгә дә рөхсәт итмим. Хәтта кеше килеп, әйтик, торт алып киләме, конфет алып киләме, печенье алып киләме, составында маргаринмы, комбижирмы булган әйбер китерә икән, инде минем өемә кергәннәре соңда мин аны куймыйм. Туганым, бу хәләл түгел. Мин моны куймыйм. Менә үзең белән алып китерсең. Телисең ташла, телисең үз өстәлеңә куй. Только минем өстәлемә түгел. Моны беркем эшләми. Үз өстәлебезгә үзебез хуҗа. Үз балаларыбызга үзебез хуҗа, кадерлеләрем. Шуңа күрә әллә кемнәрнең якаларына барып ябышмыйк. Үзебезне карыйк, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Һәм инде без менә 90-нчы елларда татар мәктәпләрен, татар гимназияларын ачып йөрдек. Зур демонстрациялар белән мәйданнарда төннәр йокламыйча, ләкин безнең бер кичкенә генә әйберне онытып җибәрүебез булды. Әле мин ул вакытта үзем дә моны аңламый идем. Без тарихны торгызабыз дидек. Милләтне торгызабыз дидек. Ләкин безнең тарихыбыз, әйтик, 17нче елга тикле тулысынча ислам дине белән тыгыз үрелгән тарих икәнен оныттык. Әгәр дә без дингә кайтмыйбыз икән, без милләт булып яңадан аякка баса алмыйбыз. Чөнки бөтен тарих ул шулай ук безнең ислам дине өчен көрәшү.
Хәзер беркем менә әле без күптән түгел генә шулай ук монда үзебезнең Казанда Мәрҗани мәчете каршысында шундый зур бәйрәмдә булдык. Иске татар бистәсе бәйрәме. Нинди иске татар бистәсе соң бу? Каян килеп чыккан бу иске татар бистәсе? Иске татар бистәсе бит шукынмас өчен Кремльдән шушында татар бистәсе ясап килеп төшә. Шукынмас өчен. Хәзер бит безнең кадерлеләрем шукындыручы юк. Без үзебез шукынып биттек түгелме? Шуңа күрә әйдәгез, кадерлеләрем, Раббыбызга кайтыйк. Әгәр без Раббыбызга кайтсак, Раббыбыз безнең юлларыбызны ачыр, балаларыбызга хәерле тәрбия кылыр. Һәм инде Раббыбызга кайтып, матур-матур гаиләләр корып, һәр гаилә һәр баланы табып яшәсә, 4 балалык мәктәпне калдырык дип түгел, 40 балалык, 400 балалык безнең мәктәп. 400 балалык мәктәпне инде беркем япмый. Шулаймы? Әгәр ислам динендә булып бернинди бала төшертмичә, бала тапмас өчен тырышыплар яшәмәсә халык, 4-5-6 бала үстерсә семьяда, хәзер ашарга юк димәгез, бу күфер сүз. Ризык, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Инде анда көрәшеп, сугышып, мәктәпне ябалар дип җылап йөрергә дә урын калмый. Безгә димәк, бер-беребезне яратырга, гаиләләр кылырга һәм ислам динендә үзебезнең татарча сөйләшә торган балалар үстерергә һәм тарихыбызны дәвам итәргә. Хәзер шигырьләрем. Хисләреңне җилгә чәчмә. Хисләреңне җилгә чәчмә. Җыеп ала алмассың. Җил алыр да китәр, аны калыр адәм баласы. Мәхәббәтсез, уш, нәфрәтсез, сөенүсез, кайгысыз. Хисләреңне чәчмә җилгә, ялгыз адәм баласы. Мин сиңа җәннәтнең гөлләрдән үрелгән юллары буенча йөрәм. Йөрәкнең чистарган мизгеле ком лайла күмердән. Мин сиңа җәннәтнең гөлләрдән үрелгән юллары буенча йөрәм. Күзеңнең нурына, йөрәгең җылысы, җаныңның назына күмеләм. Мин сиңа җәннәтнең гөлләрдән үрелгән юллары буенча йөрәм. Мин сиңа җәннәтнең гөлләрдән үрелгән юллары буенча йөрәм. Тагын бер шигырь. Ярыймы? Авыр чаклар була. Авыр чаклар була. Авыр, авыр. Сыгылып ла төшә иңнәр авырлыктан. Шул вакытта шифа, дәва табам. Аллаһ биргән күргән сабырлыктан. Авыр чаклар була, авыр, авыр. Мөлдерәп лә тула күзләр үпкә яшькә. Бу авырлык тәмук уты түгел. Бу авырлык тәмук уты түгел. Бу авырлык түгел мәңгелеккә. Бу авырлык сабыр итсәң үтә. Авыр чаклар була. Авыр, авыр. Бик зур рәхмәт, Җәмилә. Тагын бер талантлы яшь шагыйребез, ул безнең Төркиянең Намык Кемал исемендәге әдәби премиясе лауреаты, Татарстан китап нәшриятының бүлек мөхәррире Рифат Салах. Шулай ул безнең якташыбыз дияр идем, Буа районыннан, безнең ут күршебез. Бик зур рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле Мунчали халкы. Барыгызны да ушул бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Булай авылыгызда дини дә, милли дә булган бәйрәмнәр ул хәзер бөтен җирдә дә бик матур үтә.
Күп сөйләп торуның файдасы юк. Мен дә бик акыллы сүзләр әйттеләр. Мин сезгә шигырь генә укыйм. Гыйбадәт. Аллаһ исме белән башлыйм әле. Изге эшләр шулай башлана. Һәм күкләргә багып дуа кылам. Я Ходаем, үзең ташлама. Һәм диварга килеп башны куям, кулны куям дивар өстенә. Бер үрмәкүч пәрәвезен үргән, язып куйган сыман. Бисмилла. Маңгаемны җир өстенә куям, һәм ялварып сырыйм, тезләнәм. Мин булмасам иде язмышымның бәхет сынавына түзмәгән. Һәм күкләргә багып дуа кылам. Я Ходаем, үзең ташлама. Гаҗәпләнәм. Әле шуннан соң да бәгыремдә күпме таш кала. Мөфти хәзрәткә. Үлгәннән соң макталу вә сагынылу терек булу, әмма терек вакытта макталу, үлү вә онытылу. Ризаттин Фәхретдин. Түзеп булмас. Түзеп булмас. Яна безнең җирдә шайтан йөрмәсе калкуга. Тил сагына Тукай, дин сагына Фәхретдине кирәк халкыма. Кемнәрнедер артык борчыганда, ватандагы рухи төрлелек кире кайтсын безгә, эй Фәхретдин, яңадан җиргә терелеп. Без мохтаҗлар, рухның сүрән чагы, хаҗәт безгә иман, тәрбия, һич югында синең дәресләрең җитеп торыр иде әлегә. Түзеп булмас, шайтан йөрмәсе илгә, телгә, дингә кул сала. Кайтсын безгә, кайтчы, мөфти хәзрәт, рухың белән генә булса да. Ак фәрештә. Тузганаклы болын, уртасында бер кыз. Эй, ышра җилгә тузганакны өреп, күзләренә карый иң якты йолдыз. Ул ышырган мамык, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын кичә сары иде, бүген иртән аны аклык китте күмеп. Эй, ышра җилгә тузганаклар илен, ак күлмәкле бер кыз, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын, булырбыз бер бездә. Безне күреп гөлләр һаман торыр көлеп, мәңгелеккә алып китәр безне көздә. Ышар безнең җаннар, ак фәрештә кебек. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең шагыйрьләребезгә, язучыларыбызга, менә иҗатташ һәрбер кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, бигрәк тә тыңлаган вакытта дини төсмерләрне кертеп, тәрбия белән бәйләнгән шигырьләр күңелгә ята. Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә һәр кайсыларыбызга илһамланырга насыйп әйләсен. Инде хәзер дәвам иттереп безнең инде 3 галимебезнең чыгышы бар. Аларга сүзне бирер алдыннан безнең Чувашстан муфтияты диния назаратының рәисе Мансур хәзрәт Хайбуловка сүзне бирәбез һәм галимнәребезнең бирегә чакыра торган булабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Кадерле мунчалиллар, килгән кунаклар, галимнәребез, хәзрәтләр. Барыгызны да чын күңелдән Чувашстан муфтие Альбер хәзрәт исеменнән ошбу олы байрам белән тәбриклим. Һәм шәхсән үземнең исемнән дә Чувашстан муфтиятына баглы булган 50 мәхәллә исеменнән ошбу авыл халкын һәм шунда килгән кунакларыбызны тәбрикләп, бүгенге уза торган бу чараның киләчәк өчен, киләчәк буынга да дәвамлы булсын диеп, хайыр-дугада үзләребезнең теләкләребезне җиткезәбез. Аллаһка шөкер, менә татар авылларын без кичкенә генә булсалар да, бер күпме генә санаулы йортлары белән, әмма мәчетләребез хезмәт иткән вакытында, азаннарыбыз яңгырап торган вакытында, авылларыбыз туктала, авылларыбыз бетә дигән куркынычыбыз юк. Аллаһка шөкер, моның киләчәге дәвамы бар. Аллаһ Тәгаләнең исеме искә алына торган була икән бу җирлектә. Бу җирлектән Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне алмас дигән пәйгамбәребезнең безгә аңлаткан вәгъдәсе бар. Шунарга күрә
Менә бу авыл içinde кайнап тора торган бүгенге байрамнарны да улы хезмәтләрен куеп, үзләренең дәртләре белән дәртләнеп, шушы халыкка яхшылык ягыннан тәрбия илешен, балаларга дин исламны җиткизик диеп, үзләренең улы хезмәтен куйган бигрәк тә якын дустыбыз Илмир Расих улына улы рәхмәтләребезне җиткезәбез. Чыннан да бу мәҗлескә килүгә чакыру алгастан бик шатланып, үзем белән шулай ук Чуашстан Диния назараты каршысында хезмәт итә торган хәзрәтләр һәм актив егетләр белән һәм дә шушы чарада катнашырга балалар белән бик шатланышып килдек. Аллаһ Тәала рәхмәт итсен һәм дә бу очрашулар тагы да киләчәктә хәерле нәтиҗәләре белән дәвам итәргә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын, Мансур хәзрәт. Әлбәттә, Чуашстан җирлегендәге татар авылларының яшәешен күрсәң, әлбәттә аларның киләчәге бар. Менә алардан безгә өйрәнергә дә, әле өйрәнергә, сүзне дәвам иттереп бирегә чакырасым килә. Безнең Татарстанның халык артисты, шулай ук мөнәҗәтче, галим, халкыбызның шушы милли юнәлешен үз эчендә саклап, халыкка җиткерә торган шәхсебез Мингул ага Галиевны бирегә чакырам. Күркәм булсын калбегез, хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә я мәрхәбә, рәхмәт итсен ху Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә. Кыямәт көне булганда, нурлы булсын йөзегез, җәннәт булсын урыныгыз, хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә я мәрхәбә, рәхмәт итсен ху Аллаһу, хуш килдегез, мәрхәбә. Туфан абый турында сөйлибез бит, әйме? Ул гаҗәп кеше, ул депутат булган өчен биек булмады. Депутат булу аңа ярдәм итте биеклегендә. Аннан рәхмәт менә бу балаларга. Рәхмәт инекәйләрем, сеңелкәйләрем. Сез булгач, рәхмәт хәтләр әйтәм дә, сөйлим дә, җырлыйм да. Ачып куйылдыңа Коръән, укы ихлас белән һәрдәм, табарсың дәрдеңә дәрман, кичен көндез укы Коръән. Җаным пак булсын дисәң, үзеңне саклыйм дисәң, сүзеңне аклыйм дисәң, кичен көндез укы Коръән. Сәгадәт табайым дисәң, мәгърифәт алайым дисәң, Коръән әһле булыйм дисәң, ихлас белән укы Коръән. Ходаема ярым дисәң, ихлас белән укы Коръән, ихлас белән укы Коръән. Бүген менә балаларны тыңладык без. Шул кадәр шатлыклы, күпме безнең телдә түгел бит ул, аларны ятлау. Менә чынлап та, менә бу Коръәниятләр өйрәнгән вакытта телен белмәсәң дә күңелгә керәләр алар. Менә аның әһәмияте нәрсәдә? Оннан соң Коръәниятләрне укыган вакытта, әйткән вакытта, моңа аша безнең йөрәкләребезгә аның эчтәлеге керә. Шуңа күрә дин һәм моң ул безнең милләтебезне саклауда, яклауда иң көчле чараларның берсе дип карыйм мин. Шайтан туе бар, күңел моңы бар. Аллага шөкер, мин күңел моңына хезмәт итәм. Менә шулай. Не дисәң дә үземнең шәкертләрем белән дә сөйләшкән вакытта дип түгел мин әйтәм. Тып-тыныч кына, матур итеп кешенең синең яныңа каршыңа килгән тамашачыларга кара да, аларны иң олы хөрмәт белән фикер әйтер аша. Чөнки алар бүген синең яныңа рәхәтләнеп, әлләнчә сериаллар барган, диванда карап ята торган олы телевизорга түгел, акча түләп синең сәхнәгә син тыңларга килгәннәр. Чынлап та, менә бу һәрбер сүз фикер әйтелгән сүз. Ул җырда моң белән әйтелгән ул фикер. Шуңа күрә мин бүген нәрсә өчен беренче сүз әйтәм, чөнки бу минчәле укулар дип атала. Монда җырлап кына торасыз, мин үземнең фикеремне әйтергә тиеш. Кайсы вакытта әйтәләр? Җырлагына. Алай түгел. Мин кечкенәдән әниләрнең урак урганда бер ашлык бөртекләрен чүпләп бирдек без. Борчакларын бөртекләп җыйып бирдек без. Шулай булгач, бүгенге халык язмышына карата безнең үзебезнең фикеребез булырга тиеш һәм аның киләчәк язмышына карата да үзебезнең фикеребез булырга тиеш. Матур сүзләр сөйләп кенә түгел, чын ни белән.
Енді міне менің 14-ші жылда халықаралық достық жұртында өткерген концертім деп аталды. Тіллер түрлі тілеклер бір жырлап аңлашы деп аталды. Демек татар халқы қаршында динimiz мұңымыз білен бірге өзіміздің сақлап қалу. Міне шушы нәрсе деп айтайын енді. Небәтек алкоголизм бол, наркоман шуларға қарсы күрәшнің ең күшлісі шушы мұңымызда, динімізде, һәм күшліклерімізде татар халқының. Шуның білен бит біз өзіміз татар, мен татар деп қышқырып берге ярамай бізге. Өзіміздің татар екенін білуге керек. Һәм ішімізден өзіміздің татар халқы шыңына түгел, татар милләті өзіміздің милләт аша бүтін дүния халқына хезмәт итәргә хақлыбыз һәм шуның белән бурычлыбыз икән аңларга керек дип уйлыйм безгә. Шуңа күрә менә бу нигә мөнчәли янына килгәч һәм чүпрәлгә килгәч мин инде әлбәттә үзебезнең халыкчан җырчыларның биеге дип әйтәм мин аны. Халыкчан җырчыларның биеге ул Абдулла бай. Җәен яңгыр, кышын карлар булып, кырларыңа явасым килә. Иркен үзенә биек ярлар булып, суың юлым, соласым килә. Жырларыңны синең килер өчен сабый балаң буласым килә. Юлчыларын җирнең сыйлар өчен чишмәңе булып туласым килә. Аллаһның рәхмәте булсын Минулла бey. Сез менә шулай ук халык арасында Туфан ага кебек, әле менә сез сахнага менбисез һәр вакытта халык арасында. Сезне халык бер кайчанда яшәр иншалла. Алла разый булсын. Инде хәзер безнең әле шулай ук җырчыларыбыз бар. Биредә әле безнең Татарстанның атказанган җырчысы Марсел биредә әле. Шуның өчен хәзер башта безнең бер галимебез чыгыш ясаганнан соң анага сүзне бирәбез. Альберт әфәнде Бурхановны чакырабыз. Тарихчы галим, менә бу якларны инде ул бермә казып изләнә торган шәхес инде ул. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле Мөнчәле халкы, Чүпрәле районы халкы, милләттәшләр, кунаклар и бу конференцияны укуларны үткәрүче оештыручыларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Мин Чүпрәле районында беренче тапкыр үтеп киткәнем бар, ләкин туктаганым юк иде. Ульяновский ягына киткәндә һәм башка якларга, Пенза ягына. Шуның өчен сез каршы булмасагыз, менә безнең тарих институттан, галимнәрдән, җитәкчеләрдән бик зур сәлам китердем Казаннан. Безнең Шагабутдин Марҗани исемендәге тарих институтыннан, Татарстан фәннәр академиясенең Эльмирләргә оештыру комитетына тапшырырсыз. Безнең тарих институты әле күптән түгел генә 7 томлы татар тарихын тәмамлады. Бүген мин сезнең район җитәкчесенә 3нче томны бүләк итеп җибәрдем. Алтын Урдага багышланган. Нәрсә әйтеп китәргә кирәк? Безнең 7 томлы китапны хәзер без тәмамладык. Һәм энциклопедия институты, безнең тарих институты һәм Бүтән дөнья татар конгрессы белән берләшеп, хәзер яңа программага алга барабыз. Бу татар авылларының тарихы. Беренче томнары инде Татарстанның бүтән авыллары. Хәзер Казан арты буенча башладык. Шуннан Тау ягына күчәбез һәм башка. Шуннан инде китабыз һәр күптән түгел бер Башкортстан турында китапта чыгачак, Себер турында һәм башка. Әкренләп, Алла бирсә, бер 5-10 елдан зур беренче томлы китап чыгачак. Күптән түгел генә Татарстанда оештыру конференциясы булды. Бүтән дөнья татар төбәк өйрәнүчеләрнең обществосын төзү эш бара. Без Камил Аблязовны җитәкче итеп, Саратовтагы татарларның арасыннан хәзер эш башлап җибәрдек. Татарстанда махсус Татарстан төбәк өйрәнүчеләрнең
Обществосын тоже түзедік, іш бара конгресс арқылы. Башқұртстанда açıldı, Ульяновск өлкесінде, Чувашияда, Мәскеуде һәм башқа төбәкләрдә. Іш бара, иншалла. Неге бұл? Тарихны язу үшін бір яқтан ғалимнәр, алар инде зур іш алып барачаклар, ләкин аларга ярдәм итүчеләр кирәк. Район җитәкчеләре, төбәктә яшәүче ғалимнәр, төбәк белгечләре, музей хезмәткәрләре, тарих укытучылары, башка фән укытучылары. Шуның өчен менә без шул эшне дә башлап җибәрдек. Әйтеп китәсем килә, мин һәр вакыт районнарга килгәндә һәр җитәкчегә, район җитәкчесенә, хакимият җитәкчесенә әйтәм. 4 нәрсәне генә белсәгез, эшегез барачак. Халык белән бергә эшләсәгез. Беренчесе бу тарих. Тарихны белсәгез, тарихны хөрмәт итсәгез, ата-бабаларыгызны, телдә булачак, тарихта булачак, районда булачак, авылларда сакланачак. Икенчесе бу җир. Җирне хөрмәт итсәгез, җирне эшкәртсәгез, җирне яратсагыз, һәм балаларга тапшырсагыз, булачак безнең бар. Өченчесе су. Хәзер заманасы шул, экологиядә су пычрана, суны сакларга кирәк, ул безнең байлык. И дүртенчесе, русча әйтәм, человеческий потенциал дибез. Кешеләр, кадрлар. Кадрлар булса безнең эшкә барачак, эштә алга барачак. Монысы бер. Шуннан икенче нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Авылларны өйрәнгәндә безнең татарның тарихы авылда саклана. Авылда халык әз яшәсә дә, ләкин безнең тарих авылда. 16-нчы гасырдан соң татар халкы авылда тупланды күбрәк. Шунда безнең телдә, шунда безнең әдәбиятта, шунда безнең диндә һәм шул авылда сакланып бара. Әйтеп китәсем килә, авылларны өйрәнгәндә безгә тарихны өйрәнгәндә берничә юнәлешне бергә кирәк. Беренчесе өйрәнү, булган материалларны туплау, җыю, бастыру. Икенчесе саклау. Саклау архитектура һәйкәлләрен, археология һәйкәлләрен, кабер ташларын һәм башка. Өченчесе реаль тормышка җиткерү. Бу туризмда, бу балаларны тәрбияләү, бу китаплар чыгару һәм башка. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк. Бер яктан без мирасны өйрәнергә тиеш, икенче яктан табигатьне. Без табигать турында онытабыз кайсы вакытта. Һәр кеше авылны куйганда, урын сайлаганда беренче чиратта карый, елга бармы, диңгез бармы, урман бармы, табигатьне өйрәнү. Хәзерге безнең чишмәләрне саклау. Менә мин бүген булырга тиешем Чувашстанда, Козловский районында Кармыш дигән авыл бар анда. Анда чишмә бәйрәме бүген үткәрәләр. Мин барып булмады инде. Монда килергә бик шатланып килдем. Мончалы авыл бик матур икән, Чүпрәле районы. Халык кызык монда. Хәзер мин аңлыйм, нигә әйтәләр мишәрләр татарның каймагы дип. Ул чынлап та шул икән. Пенза ягы, менә бу хәзер мин әйтәләм, Чүпрәле районы, Чүпрәле ул мишәрләрнең башкаласы, шул дөрестер ул. Милек бу ады белә торганым. Шул дөресрәк. Әйтеп китәсем килә. Менә хәзер мин үземнең монда менә программа уйлап башладым. Нинди эшләрне эшләргә кирәк төрле яктан. Шунда сезнең районга да кайсы нәрсәләрне әйтеп китәсем килә. Беренчедән безнең инде бу беренче булып тарихны өйрәнгәндә, менә һәр китапны хәзер сезнең Мөнчәле авылы турында китапны карап тиз генә чыктым. Археология җитми. Беренче булып археология һәйкәлләрен өйрәнергә кирәк. Безнең ул нигез шунда. Күп китапларда менә Пензада да чыкты, башка җирләрдә чыкты, Казанда да, Татарстанда да, төрле җирдә китаплар чыга, ләкин борынгы чорлар юк. Кыска гына биреп китәләр, ярты битте. Күп китаптар. Кемдер аны язып чыгараларның китабы байрак була. Археология элек безгә элеккә кадәр галимнәр, миңа кадәр мәсәлән, или башка минем коллегаларга кадәр эшләгән галимнәрнең материаллары һәм яңа археология һәйкәлләрен өйрәнергә кирәк. Ул Татарстанда да һәм татар дөньясында да шулай булырга тиеш. Менә беренче мин дөрес әйтер микән авылларыгызны, мәсәлән, минем информация, мәгълүмат буенча Чүпрәле районы археология яктан әле бик яхшы өйрәнелмәгән. Ләкин берничә җирдә монда бик кызык һәйкәлләр урыннары табылган, курганнар бар. Мәсәлән, әйтеп китәргә кирәк. Бу монда матур кара җирләр, монда бай электән кешеләр монда килеп утырганнар. Мәсәлән, уже бронза чорында
Берничә авыл янында менә күргәннәр һәм табылган әйберләр бар. Мәсәлән, мин күбесен дөрес әйтмәскә татар телендә. Татар бизнесы андай авыл бар. Иске Шаймурза, ул авыл янында бронза чоры һәм яңа Задор ничегрәк булды. Бармандай. Бүген үтеп киттек ул авылны, күрдек мин. Урта алгышмы? Или алгашмы? Дөресрәк. Шул авылларда менә ул бронза 4000 ел элек булган кешеләр уже яшәгән. Шуннан соң урта гасыр инде бу җирдә бай. Бу безнең төрк калганлыгыннан башлап шул заманадан, гуннардан соң һәм Идел Булгарстаны, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы һәйкәлләрендә бу җирләр бик бай. Ләкин аны без өйрәнеп бетермәгән. Мәсәлән, әйтеп китәсем килә. Конаш авылы, Убей авылы, анда русча Убей дип язганнар, куркып киттем инде. Рус бизнесы, татар бизнесы, татар саплыкмы, дөресме? Шагырашаны дип анда русча язылган. Һәм безне авылында Чуваш бизнесында Булгар Идел Булгарстанының һәйкәлләренең урыннары сакланган бар әле. Аларны өйрәнергә була. Шуннан соң Алтын Урда чоры, мәсәлән, Городищенский дип бер урын бар монда. Һәрвакыт китапта язалар, тау ягын өйрәнгәндә. Матаки дигән авыл бар, Матакмы, дөресме ул? Теге базар Матакын беләм, мин анысын яхшырак. Шуннан соң Иске Ишле, Иске Шамурзайны әйттем. Һәм башка урыннарда ул тарихи һәйкәлләрне өйрәнергә була. Аларны карап чыгарга кирәк, яңадан башларга ул эшне. Монысы бер. Икенче юнәлеш дип әйтергә кирәк, зур эш дип, бу кабер ташларын өйрәнергә кирәк. Безнең әле күп кабер ташлары авылларда сакланган. Аларны зияратларда саклаган, аларны күрергә кирәк, аларны тәртипкә китерергә кирәк, аларны укырга кирәк. Чөнки советлар чорында күп ташларны җимерә башладылар. Хәзер шуны эшләсәк, без зур эшне эшләрик. Чөнки бу эпиграфика язмалар бик күп мәгълүмат бирәләр. Өченчесе, авылларда сакланган таштан яки агачтан архитектура һәм промышленность һәйкәлләре. Аларны да өйрәнергә кирәк. Менә әйтик, районнарда, авылларда бик күп музейлар бар. Ләкин анда булган материалларны әле фән белми. Аларны да карап чыгарга кирәк. Бер зур проблема бар. Югалган авыллар һәм югалачак авыллар. Аларны да ул проблема. Аны күтәреп чыгарам. Менә быел гына әле Вознахар районында махсус китап әзерләделәр. Элегрәк Әлмәттә аны эшли башлаганнар. Аны монда да эшләп җибәрсәк шәп булыр иде бу лим. 5нче тапкыр үткәрү мондай зур нәрсәне бик зур байлык дип әйтәм. Шуның өчен оештыруларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын, Альберт әфәнде. Хәзер безнең җырлар газеле Наил аби бер сүзгә игълангына ясасын да Марсель җырлый торган була безнең. Без ничә тапкыр киләбез инде бу бәйрәмгә. Хәзер үзебезне Мунчалик халкына кергән кешеләр дип саныйбыз. Зур рәхмәт, уңышлар. Хәзер Татарстанның атказанган җырчысы безнең биредә Марсель Вагизовка сүзне бирәбез. Инде безнең хәзер тәбрикләүләр була инде. Тәбрикләп, аннан соң дуа кылабыз. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле дин кардәшләрем, хөрмәтле Ирактан килгән
ерак араларны якын итеп килгән милләттәшләребез, сезгә барыгызга да чын күңелдән рәхмәтемне җиткерәм. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Менә бүгенге шушы жар көннәрдә ерак араларны якын итеп килеп, менә шушы бәйрәмне караганыгыз өчен, менә шушы бәйрәмне оештыруда булышканнарыгыз өчен, булышкан кешеләргә барыгызга да зур рәхмәтемне җиткерәм. Аллаһ Тәгалә үзегезне дә ярдәменнән ташламасын иде. Һәрвакыт якты юлларын күрсәтеп торсын иде. Ә Мунчали укулары дәвамлы булсын иде, озын гомерле булсын иде, киләчәктә дә күрешергә насыйплар булсын иде. Менә бүген Татар конгрессыннан делегация килгән иде 45 кешелек. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Аларны оештырып килүчеләргә, Ринат Зиннурычка, Фәрит Фаизычка, Рәмзия Дәүләтовнага зур рәхмәтләремне җиткерәм. Менә бик матур бүгенге бәйрәмебезне безнең бизәделәр, Мунчалины күреп киттеләр. Киләчәктә дә килергә булсын, үзегездә бәйрәм булганда да безне дә чакырыгыз, без дә килербез, Алла бирсә, шулай бер-беребезне күтәреп, бер-беребезне мактап яшәргә Ходай язсын. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәрит Фаиз, сезнең тырышлык белән булды инде бу. Ринат Зиннурыч та сезнең тырышлык белән булды. Хәзер инде сүземне дәвам итеп, менә бүгенге бәйрәмне оештыруда актив катнашкан кешеләргә рәхмәт әйтеп, рәхмәт хатлары тапшырасыбыз килә. Кичкенә генә әзерләгән бүләкләребез бар иде, рөхсәт итсәгез шуларга керешер идек. Менә бу бәйрәмне төп оештыручысы әйткән идем инде Ильяс хәзрәт. Чын күңелдән Ильяс хәзрәт, зур рәхмәтемне җиткерәм. Сез булмасагыз, әлбәттә бу бәйрәм булмас иде. Менә сез инде бездә генә түгел, Кулатка булсын, башка укулар булсын, Чистай укулары булсын, башлап йөрүчеләрсез, әзерләүчеләрсез, мин сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтеп, менә шушы хатны тапшырасым килә. Оештыручылар исеменнән, авыл советы исеменнән, Татарстан Республикасы Чүпрәле муниципаль районы Маттак авыл җирлек башлыгының рәхмәт хаты. Ислам дине кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан орта мөселман мәдрәсәсе директоры хөрмәтле Ильяс хәзрәт Зиганшин. Татарстан Республикасы Чүпрәле муниципаль районы Маттак авыл җирлеге һәм шәхсән үз исеменнән, Мунчали авылы халкы исеменнән, Мунчали авылында зур дини бәйрәм, Мунчали укулары оештыруда актив катнашуыгыз, туган телне, динебезне һәм милли үзенчәлекләрне саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш керткәнегез өчен сезгә олы ихтирам белән зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезгә иминлек, дини һәм милли яшәешебезне саклап киләчәк буыннарга җиткерү кебек, үтә дә җитди җаваплы эшегездә зур уңышлар телибез. Бу изге эштә катнашып керткән ярдәмнәрегез өчен сезгә Аллаһ Тәгаләнең киң рәхмәтләре һәм мактаулары насыйп булсын. Киләчәктә дә җәмгыятебезнең игелекле гамәлләрегез белән сөендереп яшәргә язсын. Кылган изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Сезгә, үзегезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга алда көннәрегездә дә рухи күтәренкелек, уңышлар, күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, бәхет һәм шатлык озын гомер телибез. Бик зур рәхмәт, Ильяс хәзрәт. Специально менә бу бәйрәмгә багышлап, менә бу шундый шкатулка ясаган идек хәзер бирәм. Моны безнең балалар ясый, хәзер бит балалар продвинутый, Центр молодежного инновационного творчества ясалды. Мунчали укулары Чүпрәле районы һәм истәлеккә бездән менә шундый төбәтә бирәсем килә, Ильяс хәзрәт, сезгә. Һәм мөхтәсибәтнең әзерләгән бүләге дә бар. Чүпрәле мөхтәсибәте исеменнән Ильяс хәзрәткә зур рәхмәт белдерәбез. Мишарлардан келелер тигет чәчәкле чәйнек диеп, точно менә чәчәкле чәйнек бүләк итәбез. Барган сакта эчәргә насыйплар булсын. Намек чәйгә сезгә йөри башлыйбыз, Ильяс хәзрәт. Зур рәхмәт сезгә. Менә әле кичә генә табадан төште Рафаэль абый Сәрәҗинең Мәңгелек канун дигән ислам шигъриятеннән чыккан китабы. Менә шушы китапны да чын күңелдән бүләк итәбез. Шундый ук рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Менә инде ничә ел бергә безнең белән бергә актив катнашып, менә шу бәйрәмне оештыруда зур ярдәм күрсәткән Фәрит Фаиз улы Мифтаховны чакырасым килә. Фәрит Фаиз, килегез әле, пожалуйста, сезгә дә бүләк итәсебез килә. Фәрит Фаиз, чын күңелдән бик зур рәхмәт сезгә. Менә бу бүләк тоже сезгә истәлеккә калсын. Шундый ук рәхмәт хатыбызны менә 5 ел рәттән инде Мунчали укуларында иң актив катнашучы, оештыручы Татарстан Җумһурияте мөселманнарының диния нәзарәтен представителе безнең Нияз хәзрәт Сабиров. Нияз хәзрәт, чын күңелдән зур рәхмәтләремне җиткерәм сезгә. Нияз хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Киләчәктә дә күрешергә Ходай язсын. Зур рәхмәт. Шундый ук рәхмәт хатын бирәсебез килә. Ирфан абый Халитовка, Каялол. Ирфан абый безнең Чавап егеріп йөрүче кешебез инде ул. Бөтен организационный вопрослар анарда. Ирфан абый, зур рәхмәт чын күңелдән. Шулай ук тагын зур рәхмәтемне әйтәсем килә, якташым,
авылдашым менә бүген дә Язучылар союзыннан килде. Үзенең коллегаларына алып килде. Рамис Кыямыч монда микән? Рамис Кыямыч, сезне чакырасым килә. Зур рәхмәт, Рамис Кыямыч. Һәр елны кайта, һәр елны булыша, һәр елны концертлар алып барга булыша безгә. Рәхмәт, Рамис Кыямыч, чын күңелдән. Тагын шул рәхмәтемне әйтәсем килә. Ренат Зинурочка, үзе булманга күрә карак калган монда грамотасы. Фәрит Фәйз, сезгә тапшырасым килә, кайтып безнең исемнән Ренат Зинурочка да шуны тапшырсагыз, бик рәхмәтле булыр идек. Һәм шулай ук менә бу бүләгебезне бүләк итәсем килә бүгенге бәйрәмебезнең хөрмәтле кунакларының берсе Шарипов Иркилдусовичка. Иркилдус, чын күңелдән зур рәхмәт, вакытыгызны табып безнең белән бергә булганыгыз өчен бүген. Мунчалидан истәлеккә калсын иде, менә шуны чын күңелдән сезгә бүләк итәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай ук рәхмәтләремне әйтәсем килә авылдашларыма. Кем минем белән бергә булган, кем миңа булышкан, менә шу бәйрәмнәрдә җавап биргән Илдар Кыямулы Айметовка зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Илдар, зур рәхмәт. Шулай ук зур рәхмәтемне әйтәсем килә Рөстәм хәзрәт Ракиповка, янымда ул минем. Рөстәм хәзрәт, чын күңелдән зур рәхмәт сезгә, оештырып биргән өчен, булышканыгыз өчен. Һәм төбәтә китап инде алырсыз үзегез. Зур рәхмәтләрне әйтәсем килә авылдашларыбызга, Дамир Фасылулы Халитовка. Галия, безнең мондамы? Галия, монда микән? Киттеме? Зур рәхмәтемне әйтәсем килә безнең мәктәп директоры Гүзәлия Шамилбек кызы Халитовага. Зур рәхмәтемне әйтәсем килә Тәскира апага, безнең библиотекарь. Тәскира апа Идиятуллинага. Җәмәгать бүләк өстенә бүләк була. Илмира әфәнденең бит әле туган көне дә иде. Иң зур оештыручыларның берсе Мөхтәсибәт исеменнән анарга рәхмәт хаты, һәм дә шулай ук бүләк белән бүләклибез. Бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә бергә булыйк, бердәм булыйк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булыйк. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге җыелышның темасы мәхәлләнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге, шуннан да бик актуаль тема. Һәм мәхәллә ул олылар һәм яшьләр, мәхәллә ул бер гаилә. Мәхәллә нык һәм сәламәт булсын өчен рухи, әхлакый, дини тәрбиягә зур игътибар бирергә кирәк. Дини әхлакый тәрбиянең төп чыганагы Аллаһ Тәгаләнең китабы изге Коръәни Кәрим. Шул китапны без өйрәнергә тиеш, шул китап буенча гамәл кылырга тиешбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Инна Аллаһ ярфау би хазал китаби акваман ва яд'у биhi ахирин." Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәрим китабы белән кайбер халыкларны күтәрер, кайбер кавымнарны түбән дәрәҗәгә төшерер. Ни өчен Аллаһ Тәгалә Коръән китабы белән халыкларны күтәрә, аларга дәрәҗә бирә, аларга бәрәкәт бирә, чөнки ул халыклар Коръән буенча гамәл кылалар. Аллаһ кушканнарын үтиләр, тыйганнарны тыялалар. Ни өчен Аллаһ Тәгалә Коръән китабы белән кайбер халыкларның дәрәҗәләрен төшерә, чөнки ул халыклар Коръәнгә битараф. Алар Коръәнне өйрәнмиләр, Коръән буенча гамәл кылмыйлар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларның дәрәҗәләрен төшерә, аларга кайгы хәсрәтләр бирә. Менә әлхәмдүлилләһ безне бик шатландырды бүгенге бәйрәм, чөнки бәйрәмдә балалар катнашты. Менә ел саен да шулай балалар катнашса иде. Һәм без балаларыбызга менә шундый бәйрәмнәрдә генә түгел, көн саен игътибар бирик. Аларга динебезне аңлатырга, дини тәрбия бирергә тырышыйк. Шул вакытта алар һичшиксез бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булачаклар. Һәм чыгышымны Аллаһ Тәгаләнең бер аяты белән tamamlaysım kile. Allah Teala Kur'an'da ayette: "Euzu billahi mineşşeytanirracim.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Yani kim Kur'an'dan vaz kişse, Kur'an'ı okumasa, Kur'an'ı öğrenmese, Kur'an boyunca amel kılmasa, biz ana ağır turmuş veririz diye Allah Teala. Ana ağır turmuş veririz. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Hem kıyamet gününe biz ana sukur kiliş kubarırız diye. Hem ol kişi aytır, Kale lima haşertani a'ma. Ya Rabbim, kıyamet gününe ol kişi aytır, Ya Rabbim, niçin sen beni sukur kiliş kubardın? Ben dünyada yaşayan vakitte kureydim. Gözlerim kureydi deyip aytır. Hem Allah Teala cevap verir. Çünkü sen Kur'an'ı unuttun. Ben sana ayetlerimni indirdim. Sana kitabımını bulak ettim. Sen o kitabını okumadın. Bir taraf buldun. Şuna göre sen bugün sokur kiliş kubarıldın. Allah Teala bizge şu kitap boyunca yaşarga, bolalarımızga yaratırga, bu dünyada hem ahirette baxtli bulurga nasip etseydi. Muhterem cemaat, biz elhamdülillah meclisimizde Kur'an ayetleri bilen başlayıp jiberdik. Kur'an ayetleri bilen tamamlarız. Endi dua kıldır aldından men ulug' rahmatimni yetkazim keladi şu bayramni uyushtiruvchilarga, Elmir afandiga, administratsiyaga, ham barliq din qardoshlaribizga Alloh taolo har qaysibizdan da rozi bo'lsa edi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Rabbim, o'qilgan Qur'on oyatlarimizni xato kemishliklarini afv etib, o'zingning keng rahmati bilan qabullardan qilsang edi. O'qilgan, tinglangan ezgi Qur'on oyatlaridan hasil bo'lgan ajr va savoblarni suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ruh sharifina erishtirsang edi. Barliq payg'ambarlarning, rasullarning, avliyolarning, olimlarning ruhlarini erishtirsang edi. Shu yerda yashovchilarning, din qardoshlarimizning ham shu majlisda qatnashgan barliq din qardoshlarimizdan duoga muhtoj bo'lgan, bu dunyodan iymonli bo'lib ketgan barliq arvohlarimizning ruhlarini erishtirsang edi. Ularning gunohlarini afv etib, ruhlarini shod qilsang edi, ularga jannat ahllarini bo'lurga nasib et. Ya Rabbim, barcha bizning bilib ham bilmay qolgan gunohlarimizni yarqasang edi. Har qaysibizga da esonlik, sog'lik, xayrli, barakatli umrlar nasib et. İlkinlarimizga iminlik, tinchlik nasib et. Ya Rabbim, barcha bizning bu dunyoda ham oxiratda o'z rahmatingdan ayirmasang edi, ezgi maqsadlarimizga, niyatlarimizga erishishga nasib et, ishlarimizda o'ngishlar nasib et. Allohumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allohumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rahim. Allohu akbar.